Сәлем, достар. Нисек күтә каникулдар? Яйгы кояшта кызынып буламы? Календарда 22 июнь. Был ниндәй дата икән? Бергәләп карайык. Тапшыруда без төрле елларда бұл көндә ниндәй вакыйгалар булганын искә төшерәбез. Тагы ла ошо көндә үткәрелә торган байрамнарны барлап сыгабыз. Һәр көн үзенчә мавыктыргыч һәм кызык. Календар битләрен бергәләп асаябыз. 22 июнь тарихыбызда һагышлы көндәрнең береһе. Бүген хәтер һәм кайгы көне. Бұл көндә без дошманды еңүгә, гомерләрен йәлләмәгән батырларны, тыл һәм хугыш ветерандарын хөрмәт белән искә алабыз. 22 июнь бөек ватан сугышы башланган көн. 22 июнь фашист Германия илебезгә борыла. Бұл көн якшәмбе була. Мәскәү вакыты менән көндезге сәгать 12-лә илдең барлык мөешенә урамдарда, майдандарда хугыш башлануы хакындагы хөкүмәт хәбәре җиткерелә. 1418 көн һәм төн дәвам иткән хугышта ватаныбыз 27 миллион самаһы халкын югалта. Был көндә бит хугыш яланында батырлар һәлак булган. Госпитальдәрдә яралардан мәрхүм булган. Концлагерьләрдә бикле яткан кешеләрне искә алып, олар алдында баш иябез. Бүген республикабызда хәтер һәм кайгы көненә багышланган саралар бара. Бөек ватан хугышы батырларына арналган һәйкәлләргә сәскәләр һалына. 22 июнь тропик урмандар көне. Бұл байрамды дөнья кимәлендә 2017 елдан башлап билгеләйләр. Байрамдың төп максаты тропик урмандарды һаклау, уларны кыркуга каршы көрәшү. Ер шарының 20% сорыдан нәкъ тропик урмандары булып сыгара. Майданы буенча иң зур тропик урман ул Амазония урманы. Тропик урмандардың экосистемаһы Ер шарының 2% алып тора. Бында планета үсемлектәре хайвандарның 60%-тан ашуы урын алган. Шулай итеп, тропик урмандар безнең планета өчен бик кирәкле. Бында манго, банан, папайя, какао, авокадо, күп төрле сәтләүкләр һәм башка авыл хуҗалыгы культуралары үсә. Бұл культуралар медицина һәм косметологиялы зур роль уйнай. Ормандарды кыркау экологик проблемалар менән янай. Ерак осрай торган янәкләр үз йортларын югалта. Үсемлектәр югала. Буларны булдырмау өчен дә уйлап чыгарылган бүгенге байрам. Атагыла бүген иң тәмле байрамнарның береһе шоколадлы эклер көне. Бұл тәмлекәсте ашап караганыгыз бармы? Эклер батша вадисыга, онан туган ере Франция. Бұл тәмлекәс телдән яшен тиҙлеге менән юк була. Әйткәндәй, эклер француз теленән тәрҗемә иткәндә яшен дигәнде аңлата. Бүген мотлак ошо тәмлекәсте үзегез бешереп карагыз. Календарның битләрен бергәләп асайык. Осрашканга тиклем!